Яшьләр арасында җинаятьчел төркемнәр калкып чыкты. Татарстанга 90-нчы еллар әйләнеп кайта. Соңгы вакытта халык арасында шундый фикерләр таралды. Мәсьәләне хәтта республика җитәкчелеге үз контроленә ала. Хәлләр чыннан да куркынычмы? Эфирда Таяның утас тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңелек кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә сез мөнәсәбәтегезне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә менә әле яңарак кына килеп җитте хәбәр. Чаллыда яшьләр сугышу нәтиҗәсендә хастаханәдә 19 яшьлек егет һәлак булган дигән. Рафил әфәнде, хәлләр дөрестән дә шулай куркынычмы? Халыкка җиткергән мәгълүмат кебек. Менә бу сугыш куркыныч булган инде. Анда группировка спортсмены дигән, аның хәзер кулга алдылар, ул спортсменның группировкасының җитәкчесен кулга алдылар шуның. Ну егет больниста һәлак булган инде, үлеп китте инде. Совсем бик кыен безнең республикага әйтәсем килми. Бу бөтен Россиядә килә торган хәл бу. Яшьләрнең кая бараларын белмиләр. Менә бераз гына кисәдә акча булган яшьләр, алар кич клубта, нидә кая булса вечерний клубта, кичке урынына куялар. Калганнары барга урын юк бит яшьләр. Аннары ул бит безнең килгән Россиядә авылга ул сугышкан, стенага стена, Кабан күленә сугышканнар, полиция карап торганнарын сугышканнар, бу бит генный уровеньнән килә бу сугышулар. Һәм шунда искәртеп узыйк, алдан хукук саклау вәкилләре безнең студияда юк, бәлки күпмедер дәрәҗәдә сорауларга без әле шуның аркасында җавап та таба алмабыз. Ләйсән, килешәсезме, яшьләргә барырга урын юк дип, сез яшьләр оешмасы җитәкчесе буларак? Гомумән барырга урын юк дип әйтмәс идем, бүгенге көндә яшьләр белән шөгыльләнәләр. Төрле яшьләр белән шөгыльләнәләр, әмма ләкин бүгенге көндә аерым бер менә шундый АУЕ дигән күренеш аңлатмада биреп китик әле ул арестантский уклад един дигәннәр. Менә бу дөрестән дә монда бит инде элек 90-нчы еллар мәсәлән шул ОПГлар бар иде. Рафил әфәнде, сезгәдер инде бу сорау күп өлешчә. Менә бу АУЕ нәрсә белән аерыла? Ну, АУЕ нәрсә инде? Мактылар төрмәдә утырганның Уставын соң инде шулай дип әйтергә була. Нигә алар чыккан? Тормыш рәвешен. Алар бит инде төрлегә бар. Менә яшьрәк чагында тәпрәтләр килеп чыкканда, ул вакытта китте подпольный дзюдо, самбо ниләр китте. Алар подпольный бит бикле, бездә юк алар. Хәзер менә шул АУЕ килеп керә. Алар Себердән килгән хәл бу, безнеке түгел, бу Татарда чыккан әйбер түгел. Мәсәлән, Ләйсән әйтә башлаган идек, менә яшьләргә кайда барырга дип. Кичә бүген генә барлыкка килгән хәл түгел, ул Советлар Союзы вакытында да булган, ул менә ниндер экономик кризислар вакытында, социаль кризислар вакытында яңадан калкып чыга торган бик куркыныч тема. Һәм бүгенге көндә ул яңадан ул фақат йокы дәрәҗәсендә генә иде, шуңа күрә ул яңадан барлыкка килде. Һәм иң кызыгы, әлеге структуралар артында кемдер тора, аны кемдер финанслый, кемгәдер бу кирәк, яшьләрдән менә шундый тормыш рәвешен алып бардырту һәм бер-берсенә карата менә шундый мөнәсәбәт тудыру. Бу чын мәгънәсендә бик куркыныч һәм моның турында безнең министрлыкта, үзебезнең министрда әйтеп килә, һәм без бу проблеманың бар икәнен беләбез, әмма ләкин бүгенге көндә аны системалы рәвештә хәл итәргә кирәк, һәм миңа калса моның өчен төрле министрлыклар, төрле ведомстволар бергә кушылып, бу хәлне ничек тә булса юкка чыгару өстендә эшләргә кирәк. Ләйсән белән килешмәү мөмкин түгел, Алмаз. Әлбәттә, менә без яшьләр турында, яшьләр төркеме турында сөйләшәбез. Кызганычка каршы яшьләр төркеме, алар үзләре генә яшәмиләр бит. Менә ул финанс мәсьәләсенә кагылды Ләйсән. Алар артында югарырак, өстәрәк, олырак яшьтәгеләре тора. Бу күренеш юк дип әйтеп, бүгенге көндә күзне йомарга ярамый. Рафил әфәнде бик яхшы белә бу күренешнең яшьләр башта яшьләр булып, әнә тәпләпләр диде, әмма яшьләрнең башта яшьләр махальчик дип йөрик без Советлар вакытында ук. Һәм алар әнә шул арматуралар белән сугышып бирделәр яшьләр, алар арасында үлүчеләр дә булды. Менә шул яшьләрне үз кулларына бик оста җинаять ясарга бик әзер булган олырак яшьтәге кешеләр җыеп алып, үзләренең инде шундый хәтта коралланган берлекләрен, коралланган оешмаларын булдыра башладылар. Шуның аркасында инде 90-нчы еллар барлыкка килде. Шуның аркасында хайран куркыныч күренешләр барлыкка килде. Алай гына да түгел, аларны финанслап торучылар да барлыкка килде 2000 елның башында. Бу күренешләр булды. Ләкин менә безнең бу мәсьәләгә әле йокы хәлендә генә ул менә шулай килеп чыкты дип кенә карарга ярамый. Ул вакытта әлбәттә безнең Эчке эшләр министры, хукук саклау органнары, безнең җәмәгатьчелек ниндидер таптылар юлын. Ул гаять зур, сез әле үсеп җитмәгәннәрегездә булгандыр ул вакытта, ул гаять зур дәрәҗәдә куркыныч күренеш иде. Без аның эчендә кайнадык инде. Эчендә кайнадык. Хәзерге авыллар белән чагыштырырга да мөмкин түгел дип. Хәзергеләргә чагыштырырга мөмкин түгел. Менә булар шуның зарул эше булырга мөмкин дигән курку туа. Менә мин шуларның арасында булган кеше
Әйе, куркыныч бар Шуларның микән? яралышы түгел микән бу? Әйе, менә монда шуны әйтеп китәсем килә. Бу бит инде менә безнең яшьләрнең хәзер балаларыбызның дип тә әйтсәк була. Монда бит инде несовершеннолетнийлар системасы бу. Монда менә яшьләрнең курку сәләте булмау. Алар гомумән куркмыйлар бу әйбердән. Алар аның куркыныч икәнен белмиләр. Бу бер. Икенчесе, хәзер менә инде безнең шундый бер фикер әйтеп китәсем килә. Бәлки килешерләр минем белән, бәлки юк. Менә 90нчы елда шушы система булган вакытта төрмәгә утыртылган, җинаять эшләре кузгатылып төрмәгә утыртылган яшьләр, менә хәзерге вакытта алар төрмәләрдән чыга башладылар. Анда бит инде сроклар бик күп бирелде аларга, 20 ел, 15-20 еллар. Менә шулар чыгып, алар бит инде үз юлларын кая барсыннар инде алар? Шушы юнәлештә эзләргә тырышалар. Менә монда ничәдер проценты менә шушының барлыкка килүе, менә шушы кешеләр белән бәйле. Менә мин Зөбәйдә апаның сүзен дәвам иттереп әйтәсем килә, фикер белән килешеп. Менә шундый кешеләрнең барлыкка килүе. Һәм әлбәттә инде менә безнең яшьләргә хәзер балаларга иркенлек бирүдән. Чөнки менә мәктәптә безнең балаларыбыз сугышса да, аны класс җитәкчесе генә гаепле, алар белән аралашып ала да, хәтта мәктәп директорына да моны җиткермиләр. Әтиәниләр турында сүз дә юк. Димәк, балалар әйтеп бетермәле, куркмыйлар. Шул куркмау сәбәп аркасында миңа булмый дип әйтәләр. Менә бу икенче сәбәп булса, өченче сәбәп безнең яшьләребезнең законнарны белмәү. Алар әйтәләр, менә без урамга чыксак та, шундый бергә булсак та, берәр нәрсә килеп чыкса да, сугышсак та, берне утыртмаслар дип уйлыйлар. Аларны чакырып алгач та, алар әйтәләр, менә шундый мин мисаллар күп китерә алам. Алар әйтә, без бит белмәдек, моның өчен утыртырга мөмкиннәр безне дип. Менә шуңа күрә белмәүдән килеп чыккан әйбер бу дип әйтәсем. Дөрестән дә шулай микән бу, Сергей Фәнди? Мәктәпләрдә чыннан да шундый хәл микән хәзер? Беләсезме, бер очракта да мәктәпне гаепле итеп карау дөрес булмаздыр дип уйлыйм мин. Менә без балык булмаган яшүсмерләр турында сүз алып бардык. Хәзер балаларга кайттык. Үз чиратында барлык белем бирү оешмалары балаларны тәрбияле булсын өчен, белемле булсын өчен хезмәт куя. Мәктәптә сыйныф җитәкчесеме ул, я булмаса фән укытучысымы, алар һәрберсе дә баланың социаль паспорты булдыру турында. Аннан соң белгәнегезчә мәктәпләрдә тәртип бузган балаларның, балык булмаган балаларның исәптә торуында барыгыз да беләсез. Әле алардан тыш балык булмаган комиссиялар каршында исәптә торулары да бар. Менә мин Ләйсәнең фикере белән килешәм. Бу эшне без барыбыз да төрле министрлыклар, ведомстволар берләшеп эш алып барганда гына нинди дә булса нәтиҗәгә ирешергә мөмкинбез. Ләкин тагын бер сорау туа. Нәрсә әйтәре икән, Гомар әфәнде? Әлеге балаларны, мәктәп укучыларын бер яктан әйттеләр, менә җаваплылык сизмиләр дип. Дөрестән дә шулаймы бу? Һәм мәсәлән, элек булган инде ул акча җитмәү мәсьәләсе булган. Хәзер бит инде безнең берникадәр барыбер икътисади ситуация да үзгәрде. Балалар күп очракта ата-аналар өреп кенә торалар кайбер балаларын. Ни өчен барыбер ата-аналардан аерылып, шул мәктәпләрдән аерылып җыелалар алар? Монда мәктәптә кирәк, хокук органнарда кирәк, ләкин беренче урында гаилә тора. Гаиләсендә нинди нормалар баласына бирәләр, нәрсә күрә ул, нәрсә аңанга нинди мәгънәсе бар икән дип, шуны уйлап үсә ул, бандитлар янында үсеп тә яхшы кеше булып үсер. Минем белән үскән җегетләр шул чакларда 90нчы елларда үстеләр, ләкин бөтенесе бандит булмады бит. Мәгънәсе шул гаиләдән килә, аннары инде марга нәрсә? Монда мәктәп кушыла, шул монда хокук органнары да файдасы бар, ләкин кешенең үзен кеше итеп үстерсәк, ул кеше үзенә ышанып торган, яши торган була. Безне белән килешмиләр ахырсы. Мин килешмим. Без әлеге тапшыруга гаеплене эзләр өчен җыелдыкмы? Әллә дә булса менә шул проблеманың нигезенә кереп, аны чишү юлларын эзләргә җыелдыкмы? Без һәр вакытта да, әгәр дә балалар, яшүсмерләр белән бер нәрсә булган очракта, мәктәп гаепле, гаилә гаепле дибез. Чынлыкта ул алай түгел. Күз алдыгызга китерегез. Көне-төне баласын нинди булса өстәмә кружокларга каядыр йөртер өчен эшләгән ата-ана, чөнки бүгенге көндә баланы бер каяда бушка йөртеп булмый. Ул үз эшен эшләргә тиешме, баласын үстерер өчен, ашатыр өчен, я булмаса көн-төн баласы белән утырырга тиешме? Гаиләдән генә гаепне эзләргә кирәк түгел. Әгәр дә безнең җәмгыятьтә менә шундый проблема килеп туган икән, димәк монда әти-әни генә гаепле була алмый берничектә. Монда без дә гаепле, без система буларак та гаепле, министрлыклар да гаепле, әмма дә ләкин әгәр дә ул бүгенге көндә калкып чыккан икән, димәк аның нинди булса сәбәбе бар. Миңа калса бүгенге көндә аларның калкып чыгуының төп сәбәбе беренчедән экономик халәт, ата-аналарның балаларын
ашатырга, каядыр йөртергә акча эшләү белән мәшгуль булулары һәм бүгенге көндә чын мәгънәсендә Нурыша әйткәндә в близком доступе йорт янында балаларга бер каяда бару мөмкинлеге булмау. Без аларны каядыр шәһәрнең икенче башына алып барырга, алып кайтырга тиеш һәм моның өчен акча түләргә тиеш. Тирәнлек һәм төп сәбәбе шунда дип саныйсызмы сездә, Рафил әфәнде? Мин нәрсә әйтәсем килә. Балаларның кайдыр барырга кирәк, эшләргә кирәк. Без бит әйтәбез әле телевизорда, интернеттан карыйбыз. 20 миллион Рәсәй халкы за оста акча, не считали әйтергә була бит инде. 20 миллион. Аларның балаларына нинди кружокка барсын, нинди клубка барсын, кая барсын? Урамда калай. Кем алар белән Һәм әле бигрәк тә тулы булмаган гаиләләрдә әлеге хәл күзәтеләдер. Монда тагын бер сәбәбе бар, әйтеп китәсем килә. Менә бу АИУ формасына, шушы группировка формасына безнең мәктәптә укучы балаларыбыз уен формасында керәләр. Алар әйтәләр, менә без 5 дус, әйдәгез, менә дус булабыз гел бергә дип, бер-беребезне яклыйбыз дип, һәм әйдә безгә исем кушабыз диләр. Шулай итеп шушы группага инде үзләренең матур гына исеме кушыла уен формасында. Аннары инде менә бу системаның нинди бер үзенчәлеге бар. Ул без әйтәбез инде общак булу. Ул өчен гомердән гомергә яшьләр бер-берсе белән җыелып ниткәннәр. Акча җыйганнар да инде барып каядыр ял иткәннәр, анда пиво алып эчкәннәр. Менә шушы система хәзер ничектер яшьләр бер-берсенә карап, шушыны системага куялар. Алар аны уен формасында куялар. Әлбәттә инде алар үзләрен берсе төрмәгә китте, берсе үлеп китте. Менә шуңа китерә ул. Ничек бетерергә әлеге мәсьәләне бу хакта без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянып тапшыруы без соңгы көннәрдә актуаль булган җинаятьчелек төркемнәр, яшьләр, яшүсмерләр арасындагы җинаятьчелек турында сөйләшәбез. Моңа кадәр башлап кызып кына киткән идек, Зөбәйдә ханым, фикерегезне дәвам иттерсәгез. Мин сәбәпләрнең берсе буларак кеше гомеренең арзанлануын әйтер идем. Безнең бөтен рәсми каналларда, безнең бөтен рәсми матбугат чараларында, рәсми матбугат чараларында да иң беренче рәттән кешенең матди халаты, аның нинди акчага ия булуы, аның нинди милеккә ия булуы алга сөрелә. Балалар шуны күреп яшиләр. Аларның шундый хәлдә шул яшисезләре килә, шундый булып үсәселәре килә һәм алар уйлыйлар. Җинаять ясау юлы белән аларга шулай дип аңлаталар, аларның өстендә торганнары. Җинаять ясау юлы белән без моңа ирешә алабыз дип уйлыйлар. Һәм монда менә бу алар белән мин бик күп очрашкан кеше, Рафил әфәнде шикелле 90нчы елларда мин дә ул вакытта бик күп эшлидер идем, бик күп аларны менә шул Борисковы мафизикларны якларга туры килде. Аларның фикерләре шунда тора. Мин менә нәрсә әйтер идем бу өлкәдә. Әйтәсез бит менә алар анда әйбәт дип әйтәләр, романтика, менә шул программа дип. Менә минем үз гомеремдә күпме генә мафиозниклар белән, үтерүчеләр белән кем белән генә очрашырга туры килмәде, кемнең генә якларга туры килмәде, берсенең дә төрмәгә барасы килмәде. Ничек кенә булса да анда барудан котылып калырга уйлыйлар. Хәзерге көндә законнар 90нчы елга караганда катгыйрак, чөнки ул вакытта әле оештырылган җинаять төркемнәре өчен 20 елга кадәр иректән мәхрүм итү яки анда үлем җәзасына кадәр барып җитү каралмаган иде. Ул вакытта әле 105нче мадда белән теге үтерү өчен дип яки менә группа белән бергә җыелып эшләгән өчен дип кенә, хәзер 208нче, 209нчы, 210нчы статьяларда ул маддәләрдә җинаять кодексының андагы санкцияны карасагыз, ул 20 ел, 15 елдан 20 елга, 12 елдан 20 елга. Һәм шуны бәлки белеп тә бетермиләрдер бәлки. Менә ул романтика, әгәр дә безгә хәзер бүгенге көндә мондай күренеш бар икән, димәк без теге интернет хисабына гына биреп түгел, без эшләүчеләр, без менә утырып чыгучылар арасында да аның әйбәт фикер белән чыгучылары бар. Аларны да үзебезгә теләктәшлек итеп алып, хәзер җәмгыятьтә безгә мәктәпләргә, яшьләр арасына чыгарга кирәк, аларны аңлатырга кирәк бүгенге көндә. Аннан соң демократия. Менә әйтеп узды, мәктәпләрдә сугышалар, ата-аналар класс җитәкчесе мин гаепләүдән ерак торам. Ата-аналар әле гаепләргә мөмкин класс җитәкчеләрен. Мәктәпләрдә сугышу күренешләре нә каршы хокук саклау органнары аларга тәрбия өчен чыгып мәктәпләрдә алып барыла микән мондый эш? Менә беләсезме, Раилның фикере белән мин килешеп бетмәс идем. 5 бала очраштылар да, әйдә без берләшик тә төркем булыйк дип. Ул балалар бер кайчан да үзләре генә бер нинди дә төркем төзи алмыйлар. Алар белән кем дә булса, нинди дә булса, өлкән кеше булырга тиеш. Шул очракта гына ул төркем булырга мөмкин. Бусы бер. Мәктәп системасына килгәндә мин әйтер идем, һәр белем бирү оешмасы профилактик эш өстендә эшли, алып бара профилактик эш. Менә без күптән түгел генә Рәсәй Федерациясе мәгариф министрлыгыннан
методик күрсәтмәләр алдык. Менә деструктив, аддиктив тәртиптә булган яшүсмерләр белән, балык булмаган балалар белән ничек эшләргә икән. Әлбәттә, ул методик күрсәтмәләр барлык белем бирү учреждениеларына, сыйныф җитәкчеләренә җиткерелде һәм бу юнәлештә билгеле бер күләмдә эш алып барыла. Һәм әлеге, 2000 еллар башында бетерелде бит, әйеме? Йокы хәленә генә дип әйтсәгез дә бетерелде. Менә аны бетерүнең бер сәбәпче сезнең каршыгызда басып тора. Һәм без аларның белән адвокат буларак бетерелде әйтеп бетереп булмый. Каждый группировка и 500 малай, 30-40 утыртылды. Куркыныч хәл бетте. Шулай бит? Моңа кадәр сизелмәде һәм әйтелмәде ул. Хәзер генә күтәрелде. Хәзер бер генә минут видеозга карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Менә димәк, ул вакыттагы Кәнсездер Чаллы шәһәрендә яшь үсмерләр арасында АУЕ дигән күренешләр барлыкка килә башлады. Бу яшь үсмерләр мондый группировкаларга катылып, шунда нәрсәдер эшли башлыйлар. Ни өчен микән безнең балаларыбыз шунда китә? Аның сәбәпләре әлбәттә күп, ләкин бүген мин бер сәбәбен әйтеп китәсем килә иде. Без үзебезнең балаларыбызны һичшиксез кабул итәбез микән? Аның кыяфәтенә карамастан, чәчләренә карамастан, ничек сөйләшүенә карамастан, баймы, матурмы, ямсызмы, без һәр вакытта аңа берәр сүз әйтеп китәсебез килә иде кебек. Ләкин бу яшь үсмерләр мондый группировкага барганда, андагы малайлар нәрсә әйтәләр? Син матур булсаң да, ямсыз булсаң да, бай булсаң да, фақир булсаң да, безнең яныбызга кил. Без бергә булабыз. Без сиңа ярдәм итербез. Без сине һичшиксез кабул итербез. Biz de ул малайлардан үрнәк алсак, biz de бәлки балалар кире безгә кайтырлар шу группировкалардан. Саклыйк үзебезне. Чаллыдан килгән видео иде. Һәм тагын бер мәгълүмат бар. Мәсәлән, Түбән Камада балык булмаганнар арасында җинаятьләр 70% арткан икән. 9 ай эчендә генә дә 63 очрак теркелгән. Чаллыда кешеләр фикеренчә инде, сүзләр әйтүенчә 20-дан алып 70 кешегә кадәр булган әлеге төркемнәр оешкан дип. Менә монда шул ук соңгы яңалыклар күбрәк Чаллыдан килә. Моны да ничектер элеккеге вакытлар белән тагын параллель уздырса, Гомәр әфәнде, менә шул психологиятан бәлки балалар әлеге регионда элек булган хәлләрне кабатларга тырышмый микән дигән фикер тумыймы? Юк. Без ишеттек бит әле. Баланы тыңнарга кирәк, ишетергә кирәк. Аны карарга кирәк. Аны иң күп вакытта кая идә үтә. Шул идә булган, гаиләсендә булган уйлар белән чыга ул. Шул чакта үзенең характеры нык булса, аны кем чакырса да беркем аны бернинди юлга күтәрә алмый. Икенче яктан мәктәп, икенче кружоклар, алар да кирәк. Шул чакта аның характерлары ныгый башлый. Шуның өчен кешене үзен характерын ныгыта башласак, шул чакта гына була. Икенче яктан криминаль ягын романтиклаткырга ярамый. Без телевизорны куйсак, анда романтизм преступности дип күренәбез. Һәрбер каналда шул убийство, бандитизм, фәлән дигән шулар белән генә балырып, аны балалар кичкенә бит ул, аңламыйча, критикасыз карый. Шуның өчен бу да кирәк. Безнең илебездән килсә, менә шуларга да бераз игътибар итәргә кирәк. Һәм бу әле яралгы формасында булуын гына да исәпкә алырга кирәктер. Рафил әфәнде, менә моны төптән бетерү өчен сезнеңчә хәзер төп нинди эшләр башкарылырга тиеш? Без әйтү буенча без әйтәбез, җинаять артты дип әйтеп булмый. Без 5 тапкыр әйттек җинаятны 6нчы елдан 15нче елга хәтле 5 тапкыр әйттек. Бу ел бераз үсте безнең унайда, каядыр үсте бераз. Бу нәкъ яшүсмерләр турында 9%-ка үсте республика буенча. 616 җинаять бар. Шуның группада 304 эшләнгән бу җинаятның. Күбинде бу. Но алар әйтелми, бөтенесе төрмәгә кирип киттеләр дип. Бу җинаять эшләгәннәр бит. Аларның бит бер 10% киткәндер, потому что суд бик яшүсмерләргә караганда бик ниянде йомшак карый. Дөрес булырга тиеш, потому что төрмәгә барып кайтсаң, тагы романтика ул. Аннан тагын чыккач, аның янында җыелып йөриләр. Нәрсә эшләргә кирәк? Интернетта кемдер сугышып барырга тиеш. Алар бит интернет, бүген бит алар интернеттан башын күтәрмичә, хәзер бит элек тәмәке чыгып тартырга чыгып качалар мәктәптә. Күрмәсен укучылар дип. Хәл бит интернетта утыралар, тәнәфес вакытында да. Интернетта беркем аларга каршы бу уйга каршы беркем алып бармый. Но аннары без килеп җиттек, искә алырга кирәк шул вакытларны. Например, без элек мәктәпләргә барадыр судьялар, прокурорлар,
Militsiya, ул вакытта милиция эшләүчеләр, милиция эшләүчеләр, алар барып бөтен сөйлиләр. Аннары җыеладыр, әти-әниләрен җыядыр, комиссия җыеладыр. Моны бер милиция эшли алмый, полиция инде. Һәм мәктәпләрдә буш башкарыла микән хәзер? Менә мин башта әйткән идем инде, бердәмлектә генә без моны хәл итә алабыз дип. Беләсезме? Мәктәп тә ярдәмгә мохтаҗ. Мәктәп тә ярдәмгә мохтаҗ. Менә шул Информация мәктәптән барырга тиеш. Беренче очередь. Профилактика эшләре алып барылмый мәктәптә дә. Менә мин 13 ел инде көллияттә эшлим. Бер тапкыр класс сәгатендә бу тема буенча методичка килгән юк. Бер тапкыр группировкалар турында без сөйләшкәнебез юк. ВИЧ, наркомания, сугышулар турында гел сүз алып барыла. Менә ни өчен булмады ул? Аның аңлатмалары бар. Чөнки без моңа әле килеп терәлмәгән идек. Менә килеп терәлдек, бәлки менә әйттеш, Мәскәүдә методичкалар килде дип. Бәлки шушы юнәлештә эш алып барыбыз дип әйтәсем килә. Ләкин балаларга күрсәтеп кенә булыр микән? Менә алмас, син сорау бирәсең, нишләтергә моны? Менә Рафил абый бәлки минем белән килешер, 90-нчы еллар ахырында һәм 2000-нчы елларның башында урамга чыксаң, Казан шәһәрендә инде башка шәһәрләрдә сигнал тавышы гел ишетәйек. Полиция ул вакытта инде милиция сигнал тавышы. Скорый түгел, ә именно полиция тавышы ишетәйек. Хәзер 11дә чыгасың, 12 бер менә ай буе чык, бер тавыш ишетмисең. Ни өчен менә калкып чыга шушындай әйберләр? Менә шушы контроль булмаган үстендә. Менә без кайсы вакытта гына күрәбез урамда полицейскийларны? Хоккей, футбол Рубин уйнаганда һәм әлбәттә инде ниндидер бер чемпионат булган вакытта. Башка вакытта алар күренмиләр. 30% бетерделәр. Киметтеләр. Киметтеләр 30%. Аннары 20 меңгә җыри ул малай бу. Без монда генә темадан читләшә башладык бу. Юк, сәбәбе шул, Алмаз. Монда төрле сәбәпләр, барыбер теге нигезенә әле һаман төшенеп булмый. Менә хәл итү ягын эзлибез инде монда. Ләйсән, син нинди менә тәкъдим итәсең бүген һәм иртәгә әлеге яшьләр арасында мондый хәл кабатланмасын өчен һәм булмасын өчен? Беренчедән, бу төркемнәрнең өстендә туручыларны бөтен кеше бик яхшы белә һәм аларны утыртырга кирәк. Алар, демәк, махсус урыннарга озатылырга тиеш. Чөнки аның җитәкчесе булмаган очракта әлеге төркемнәр алар үзләреннән үзләре әкрен генә көчләрен югалта башлыйлар. Икенчедән, әлеге АУЕ төркемнәренә килеп кергән балалар бар. Һәм аларның күпчелеге моннан ничек чыгып китү юлын белми. Аннан чыгып китәргә ярамый. Чөнки балалар, аның яшьтәшләре аны ничектер русча әйткәндә төшерә башлый һәм башкалар. Менә шушындый балалар өчен нидә булса махсус, белмим, службалар оештырга, алар мәсәлән телефоннан шалтыратып, менә психологик ярдәм формасында аннан ничек чыгарга мөмкин. Алар ул балалар белән аерым әзерлекле психологлар эшләргә тиеш. Чөнки анда килеп кергәннәр генә түгел, аннан чыгып китәргә теләүчеләр дә байтак. Башта аңламыйча. Килеп кергәннәр. Аларга ярдәм кирәк. Һәм ул балаларга башка мөмкинлекләр күрсәтергә кирәк. Алар белән аралашырга һәм сөйләшергә. Бу төркемдә булган кешеләрне. Дәүләт, моны карагыз, менә кич ачыгыз телевизорны. Беренче канал Украина, икенче канал Украина, Звезда Украина. Нигә кирәк ул безгә Украина гына? Нигә балалар турында шул Соловьев күзен акайтып сөйләмәй? Менә шундый хәл бар дип. Ул бөтенсен как это әртігі? Біз шуңа күрә әлеге мәсәләні көтәрәбез дә инде, Украин турында сөйләшмәйбез. Біз көтәрәбез, Кирәк, шишу юлларын эзләргә. Нәтиҗә ясап, Зөбәйдә ханым, бәлки сез әйтерсез. Менә мондый төркемләр оешмауда нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Таян ноктасы булырга тиеш бүгенге көндә бу күренешкә бары тик яралгыш, ниндидер бер күренешкә әйтеп карамаска кирәк. Бүгенге көннән һәм монга хукук саклау органнарының җитәкчеләре, бөтен хукук саклау органнары, хукук сагында торучылар, яшьләр белән эшләүчеләр, Ләйсән ул турыда әйтеп узды. Ата-аналарда читтә калырга тиеш түгел, барыбыз да бүгенге көндә хукук саклау органнары белеп торырга тиеш, Эчке эшләр министрлыгы да белеп торырга тиеш. Зур сынау алдында торабыз. Бу яралгы гына түгел, бу шундый җиңел генә әйбер мәсьәлә түгел. 90-нчы елларны кайтармас өчен безнең барыбызга да бөтен җәмгыятькә, бөтенебезгә дә бик ныклап уяу булырга, бик ныклап эшләргә туры киләчәк. Балаларга да аңлатырга туры киләчәк. Рафил әфәнде, сезнең дә фикерегез ахырдан. Фикерегез нәрсә? Полиция эшләвен эшли инде үзе. Менә бүген аларда бер 7000-дән артык кеше менә тора учетта, менә 7000. Алар быел уже 500-ны җибәрделәр. Яңадан олылар турында мин сүз барам, теге группировканың олы группировкалар турында. Эш бара. Но алар бары яшүсмерләр. Монда бит акча. Монда бит ким бу бит акча китәр яңадан төрмәгә. Әтияниләргә дә моны аңлатырга кирәк. Бу акчаны алар җыеп үзләренә пиво эчәргә генә җыймыйлар бит. Ул акчаның определенный суммасы китә төрмәгә. Аннары анда кичләрәк балалар бар, аларга китә. Калганнары нәрсә инде ул? Для битья.
Ну, мен әйтәсем килә, бөтенебез менә, бөтенегез белән мин килешәм, бөтенебез башламасак, менә мәктәптә группировка бар, ул группировканың балаларын без белергә тиеш, конкретно ПДН-мы, участковый, оперативный эшчеме, без аларны эше күреп, сөйләшеп, алар артыннан булырга тиешләр кешеләр аларны чакыртып күреп торырга. Бөтенебез бергә каршы бассак, без моны булдырмыйбыз. Һәр кеше димәк үзеннән башларга тиеш. Дөрестән дә мәгълүмат чараларында әлеге җинаятьләр генә түгел, башкалары хакында да инде мәгълүмат көн саен бик күп килеп ирешә. Әлеге яшүсмерләр төркемнәре азрак булсын дигән теләктә һәм гомумән булмасын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.